Hayırlı kеш, эфирде яңалыклар, студияда мен Римма Авзалова бүгінгі шығарылышта. Мөмкинлекләре шикле булса да, инвалидлар күнлеге төрле чараларга бай булды. Барысы да безнекеләр. Махсус хәрби операциядә катнашучыларга райондашларыбыз һәр даим ярдәм итә. Яңа китап, яңа дус. Китапханәдә райондашларыбызның яңа әсәрләре тәкъдим ителде. Хәзер һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. 3 декабрь Халыкара инвалидлар көне бу дата бер генә көнгә билгеләнгән, әмма җирлегебездә ул 10 көнлек итеп үткәрелә. Инвалидлар 10 көнлеге сәламәтлек мөмкинлекләре шикле райондашларыбызга игътибарны арттыру кирәклеге хакында искәртә. Шуңа инвалидлар көненә багышланган чаралар да 10 көн буе дәвам итә. Инвалидлар декадасына без бергә хәйрия марафоны старт бирде. Марафоннан Фәридә Гайнетдинова репортажы. Мөслимебездә 1 декабрь көнне инвалидлар 10 көннән старт бирелде. Бу көнне мизгел яшьләр үзәгендә без бергә хәйрия марафоны узды. Чарада район башлыгы Альберт Хуҗин, оешма предприятие җитәкчеләре, район җәмәгатьчелеге, социаль яклау бүлеге һәм картлар һәм инвалидлар йорты хезмәткәрләре катнашты. Тормышта булган кемгә кемгәдер ярдәм итү, ярдәм булса, күңел тулы, күңел тынычлыгы йөрәктә булган хисләр алар үзендә һичшиксез үзебезгә кешелекне искәртүләре дөньяда булган кулларыбыз, аякларыбыз исән булганына шөкер дип әйтергә өйрәтергә. Ул төрле яклардан бик кирәкле, бик матур чара. Мөслим үзәгендә урнашкан картлар һәм инвалидлар йортында тәрбияләнүчеләр янына да бу көннәрдә бик күп кунаклар килә. Чара барышында чыгыш ясаучы Россия социаль фондының клиентлар хезмәте консультанты Фәридә Ганиева, Иске Карамалы авыл җирлеге башлыгы Илнур Каримов та инвалидлар 10 көнлегенең шундый язмыш белән яшәүчеләр өчен бик кирәкле һәм мөһим булуын билгеләп үттеләр. Марафон барышында үзләренең фикерләре белән дә уртаклашучылар булды. Безнең инде әти-әниләр ярдәмендә укучылар безнең хәйрия акциясе уздыра. Бу акциядән кергән барлык акчалар үзебезнең мәктәптәге инвалид балаларга, хезмәткәрләребезгә, инвалид хезмәткәрләребезгә, хезмәткәрләребезнең инвалид балаларына ярдәм буларак тапшырыла. Менә шушы ярминкәдән кергән акчаларыбыз. Без инде үзебезнең йөрәк җылыбызны менә шушылай иттереп, аларга җиткерү менә ысулы итеп шушы ярминкәләрне үткәрәбез. Нигә булмасын? Безнең янәшәбездәге кешеләр, без барыбызда илебездәге законнар белән тулы хокуклы кешеләр, без булган бөтен мөмкинлектән файдаланырга мөмкинлегебез бар. Инде андый мөмкинлекләр шикләнгән райондашларыбызга бүгенге игътибар итүебез, ул безнең үзебезнең күңелебездә кешелеклелекне арттыра. Ул безнең киләчәк буынга балаларыбызга матур үрнәк булып тора. Залга урнаштырылган күргәзмә күпләрдә зур кызыксыну уятты. Сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән райондашларыбыз, картлар һәм инвалидлар йортында тәрбияләнүчеләр тарафыннан эшләнгән кул эшләре, киптерелгән үләннәр, төрле кайнатмаларны алучылар да байтак иде. Чара район мәдәният йорты егет-кызларының һәм балалар сәнгать мәктәбендә укучыларның чыгышлары белән үрелеп барды. Фәридә Гайнетдинова, Динар Донтинов, Мөслим телевидениесе. Район социаль яклау бүлеге мөмкинлеге шикле гражданнар белән һәр даим эшли. Бүлекнең гаилә һәм балаларга социаль хезмәт күрсәтү бүлекчәсе белгечләре өлкәннәр һәм балалар өчен төрле чаралар үткәрә. Кул эшләренә өйрәтеп тормышка әзерли. Түбән Табын сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән балалар өчен интернат мәктәбе дә алар белән даими элемтәдә тора. Бүлекчә белгечләре айга бер тапкыр Түбән Табын интернат мәктәбе укучылары белән төрле чаралар үткәреп килә. Инвалидлар декадасы кысаларында без барыбызда төрле программасы нигезендә кызыклы очрашу оештырылды. Балаларның һәр кайсы анимацион чараларда бик теләп катнашты. Инвалидлар 10 көнлеге кысаларында алар безгә килеп, балаларыбызга үзләренең төрле мероприятияларын, кул эшләрен күрсәттеләр. Һәм инде без үзебезнең балаларыбызга, үзебезнең күңел җылыбызны биреп, шушы тормышта үз юлларын табырлар дип ышанып калабыз. Киләчәктә инде аларга уңышлар, сәламәтлек телибез. Балалар безнең килгәнне бик яратып, көтеп каршы алалар, инде һәрберсендә кочаклап. Без дә аларны сагынып торабыз, алар да безне теләп, төрле мероприятияләрдә катнашалар. Без инде аларны күбрәк конкурсларда катнашырга да мәҗбүр итәбез. Әле менә күптән түгел генә хәйрия марафоны булды. Без шушы хәйрия марафонны балалар үз куллары белән эшләгән әйберләрне алып килеп сату өлешләре оештырдык инде.
Район социаль яклау бүлегенең гаилә һәм балаларга социаль хезмәт күрсәтү бүлекчәсендә лейкотека бүлмәсе эшләп килә. Белгечләр бу көнне лейкотеканың тематик уеннарын алып килгәннәр иде. Балалар төрле фигуралар ярдәмендә хыялларында булган серле шәһәр төзеде. Яңа ел алдыннан теләкләр үтәлә торган чорда һәр баланың күңелендә яшерен теләге дә бар иде. Безнең мәктәптә дә бик җанланып башланып китте шушы. Инвалидлар 10 көнлеге без бит инде мөмкинлекләре шикләнгән балалар белән эшлибез. Һәм алар инде башка балалардан күп яклары белән аерылып торалар. Алар һәр нәрсәне үзләренчә кабул итәләр. Бик эмоциональ балалар. Шаралар үткәрелә. Балалар бик теләп кунакларны каршы алалар. Төрле мероприятияларда бик теләп катнашалар, мөмкинлекләреннән чыгып. Ярышлар бик күңелле һәм җылы шартларда узды. Балалар бик күп уңай эмоциялар алды. Чара азагында һәрбер балага күчтәнәч итеп туңдырма таратылды. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе. Инвалидлар 10 көнлеге кысаларында сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән райондашларыбыз өчен төрле мәдәни һәм спорт чаралары үткәрелә, тематик очрашулар оештырыла. Яшьлек универсаль спорт залында шундый чараларның берсе мөмкинлекләре шикләнгән гражданнар арасында спорт ярышлары уздырылды. Ярышлардан Гөлназ Җәлилова репортажы. Хөрмәтле спортсменнар, димәк, сезгә караганнан соң һәркайсыгыз елмаеп тора, кайфләрегез әйбәт. Инвалидлар 10 көнлеге кысаларында сәламәтлек мөмкинлекләре шикле райондашларыбыз өчен спорт бәйрәме үткәрү инде традициягә әйләнде. Бу чараны алар елда көтеп ала. Сегодня собрались в этом спортивном зале все люди, у которых есть ограничения по здоровью. Но нужно сказать, что они очень сильны духом, сильны оптимизмом, и они сегодня померятся своими силами в настольном теннисе, в дарте, в шахматах. И хочется пожелать им, конечно, здоровья, чтобы они не оставались один на один со своими проблемами, чтобы таких мероприятий можно было организовать как можно больше. Бу көнне райондашларыбыз шашка, шахмат, дартс, өстәл теннисы буенча ярышларда катнашты. Теләгән кешеләр ГТО нормативлары да тапшырды. Ким дигәндә 10 ел бар, катнашам. Беренче урыннарны да алдым дартистан, икенче урыннарны да алдым. Һәм менә берсе генә үземнең яшьтәгеләр белән ярыштырмыйлар. Менә шунысы гына. Беренче урын буламы, икенчеме, ну катнашу мөһим. Мин бүген дә килдем. Миңа хәзер 86 яшь. Галия Вагызова үзенең көчен берничә спорт төрендә сынап карады. Ул спорт белән кичкенәдән шөгыльләнә. 6 яшында үзлегеннән йөзәргә өйрәнгән. Бүген дә волейбол уйнарга ярата. Көн саен чордашлары белән 2 километр җәяү йөри. Я участвую на все виды спорта. У меня какие виды спорта? Настольный теннис, дартс, ГТО сдавала, места занимала. В общем, какие есть виды спорта, я во всех могу участвовать. Раньше, вот в 2010 году в Казани первое место заняла по плаванию. Воды идут, но все равно я стараюсь. Илшат Мөхәммәтдинов, Зөлфия Хәкимова, дартс, Айбулат Әхлиев, Любовь Новикова, өстәл теннисы, Галия Вагызова шашка буенча җиңү яулады. Сәламәтлек мөмкинлекләре шикле булуга карамастан, үзләрендә актив хәрәкәтләнергә көч тапкан, тормышны яратып яшәгән райондашларыбыз соклану уята. Күпләре безнең өчен үрнәк булып яши. Аларга үзебезнең игътибарыбызны кызганмасак иде. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Кар төшмәсә дә, көннәр суыту белән авыл халкы җәй буе үстергән малларын тизрәк урнаштырырга тырыша. Кышчылык белән шөгыльләнүче фермерлар да шулай. Бу көннәрдә фермаларда каз өмәләре гөрли. Тугаш авылында гомер итүче Айгөл һәм Рузәл Хафизовлар да казларын реализациялый башлады. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Хафизовлар җирлектә үз аякларына ныклап басып торучы кышчыларның берсе. Үз эшләрен алар 2015 елда 1000 баш каз белән башлап җибәргәннәр иде. Бүген алар бу санны 3000-га җиткерде. Бу ел без 3000 баш каз асрадык. Авыл кешеләренә эш предлагать итәбез дә. Теләгән кеше килеп эшләй. Казны төрле вариантларда сатабыз. Свежий килештә китә, пакланган килештә китәләр. Копченый варианты бик хәзер модага керде. Шулай ук мариновать итеп сатабыз. Каз өмәләрендә вакытлыча эш урыннары да булдырыла. Авыл кешесенә дә уңай, кышчыларның да эшләре туктап тормый дигән сүз. Кышчылык юнәлеше авыл кешесе өчен ят булмаса да, шәһәр кызы Айгөлнең авылга кияүгә чыгып, бу эшнең бөтен эшкәлекләрен белеп эшләүе сокландыра. Бер эштән дә куркып тормыйча, ире белән бергәләп үз дөньяларын, мул тормышларын булдырганнар. Казны әле бу ел гына 3000 итеп алып карадык. Әле 1000 баш кына асырыр идек.
ошарга, козларга үзебезнең фермерлардан алабыз. Туган елга фермасыннан в основном. Хафизовлар үз эшләрен хәләл көчләре белән дәүләттән бернинди ярдәм һәм субсидия алмыйча башлап җибәргән. Бәбкәләрне алар иртә яздан фермер Ирек Хамадишиннан озыкны җирлектәге фермерлардан сатып алалар. Пешкән бодай, бәрәңге, фураж ашап үскән козларга сорау зурдан. Аларны таза, ягъни свежий килештә каклап, тозлап, ыслап та, маринатлап та саталар. Деликатес буларак саналган коз итенә бәйрәм алдыннан сорау һәр вакыт зурдан була ди Хафизовлар. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе. Махсус хәрби операцияда районыбыздан 400-дән артык егет катнаша. Айдар Фәсхиев махсус хәрби операцияга 2024 елның 1 мартында контракт төзеп китә. Бу атнада ул беренче тапкыр кыска вакытлы ялга кайткан. Олы чакмак егете Айдар Фәсхиев турында алдагы сюжетта. Ойдар Олы Чакмак авылы егете, илдә булган вәзгыятькә әрнеп җанына урын таба алмыйча, махсус хәрби операцияга узган елның 1 мартында контракт төзеп китәргә карар кыла ул. 1 мартта 24 елны шулай уйланды инде, бардым. Күнен үкемәм, но соңгырада ул жата башлады инде. Мин инде мондый сугыш булыр дигән уйда яшәмәдем. Ләкин бала үзенең фикерен әйтеп чыгып китте. Без каршы килә алмыйбыз инде, ул җиткән егет. Авыр инде, көткән кешегә дә авыр, аларга бигрәк тә авыр. Тормышның ачысын күрәләр бит инде. Ләкин аның тормыштагы менә урыны шушы булгандыр дип йөрим мин. Ул инде шулай солдат булырга тиеш булгандыр дип йөрим инде. Ул бәләкәйдән үк рюкзагын алып чыгып китә иде, бер шешә белән бер кисәк ипине салып, 2 көн буе шунда кайдар уйнап йөреп кайта торган иде. Баштагы чорда Айдар взводта өлкән снайпер була. Штурмда иң беренче рәтләрдә торган егетне күрәсең, әнисенең изге дугалары гына саклап йөрткәндер. Бүгенге көндә Айдар медицина взводында яу кырыннан яралыларны һәм һәлак булучыларны квадроцикл белән алып чыга. Алып чыгу гына түгел, беренче ярдәм дә күрсәтә. Кирәк икән уколын кадый, кирәк икән җәһәт кенә системасында куя. Телевизордан карап торабыз. Ул авыр хәлләр булганда 2 диван утырып җылап торабыз. Шундый хәлләр. Аллаһка шөкер, исән-имин кайтты. Исән сау бетереп кайтырга ясын, шул минем теләгем. Бар кешегә дәгән, райондашларга барсына дәгән исән-имин күрү бәхетенә ирешсеннәр. Махсус хәрби операция зонасына 1 елга дип кенә контракт төзеп китсә дә, чит җирләрдә Айдарның инде 2нче елы үтеп бара. Җиңү таңын аттырмыйча кайту да, артка чигенү дә юк ди Айдар. 26 елның 1 мартында 2 ел була инде. Махсус хәрби операция аргач бүтән искә төшә инде, әтәниләрдән суда ашау, даже өйдә тынычлыкны чәй эчеп утырганнарында искә төшә бүтән инде. Без көтәбез инде, үз көтәбез кайчан бетәр микән дип. Махсус хәрби сөйләшәр бит нам турыда. Бүтән кеше көтә инде. Без генә түгел, противник та көтә инде кайчан беткән. Айдарның кайтуын, хәбәргә чыгуын әти-әнисе дә очрашып йөргән Кызыландышта зарыгып көтә. Исән-сау әйләнеп кайтып, гөрләтеп туй үткәрергә уйлый яшьләр. Айдарның китү буенча бер атна калган иде. Безгә әйткән, әниләре тоже белмәгән иде. Гуартып калган идек. Нитмәде. Но үзе буенча хотел инде китәргә инде. 3 ел йөрибез, кайтуын көтәбез. Кайткач инде өйләнеш буенча инде никах. Әтиләр дә, әниләр дә көтәләр. Махсус хәрби операция зонасында хәрби задание үтәгәндә Айдар 5 мәртәбә яраланган. Госпитальләрдә дәваланып, кабаттан яу кырына озатылган. Күрсәткән батырлыгы өчен За отвагу медале белән бүләкләнгән. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслимләр махсус хәрби операцияда илебез тынычлыгын яклаучы егетләргә һәрдаим ярдәм итә. Шул рәвешле егетләрнең тормышын күпмедер җиңеләйтергә тели халык. Бу аңлашыла да, барысы да үзебезнеке. Бердән булганда гына авырлыкларны җиңәргә була. Мөслим мөхтәсибәтендә хәрәкәттә Бәрәкәт исемле хәйрияше төркем эшләп килә. Хәрәкәттә катнашучы абыстайлар махсус хәрби операцияда катнашучы егетләргә ярдәм әзерләп зата. Шәйләр киптерәләр, ашлар, шәмнәр әзерлиләр. Шул рәвешле ярдәм узаткан саен алар егетләргә күчтәнәчләр биреп җибәрә. Аналар балаларына ярдәм итәргә омтыла. Хәрәкәттә Бәрәкәт төркем эшчәнлеге турында алдагы сюжетта.
Район мөхтәсибәте махсус хәрби операциядагы егетләргә һәрвакыт салы ярдәм күрсәтә. Биредән адреслы ярдәмнәрдә, төрле күчтәнәчләрдә, егетләр үзләре сораган кораллар да әзерләп озатыла. Һәрберебез дә булдырылганча үзенең эшен, гамәлен кертә, кемдер ризык белән алып килә, кемдер акчалата алып килә, кемдер инде тегеп алып килә, кемдер үзенең вакытын шунда килеп сарыф итә. Һәм шуның өчен дә ихлас күңелдән безнең абыстайларыбызга, эшмәкәрләребезгә, үзләренең ярдәм бирүче кардәшләребезгә Аллаһ Тәгалә разый булсын, әҗр савапларын насыйп итсен. Әйне кардәшләребезгә шушы җирлектә үзләренең гаиләләрен, үзләренең туганнарын калдырып, шушы җирдә безнең сугышта булган кардәшләребезгә Аллаһ ярдәм бирсен. Җәмгыять мәчетенә йөрүче хатын-кызларыбыз бу көннәрдә кечкенә мендәрләр ясый башладылар. Мендәрләрнең күпчелеген махсус госпитальләр мөрәҗәгате белән әзерлиләр. Аның исеме костышка дип атала һәм нәкъ сөяк формасында эшләнә. Госпитальдә авыр яралылар өчен муенга куярга, шулай ук ярала тез астына аякны күтәреп кую өчен уңайлы. Шулай ук киптерелгән шәйләр, аш җыелмалары сахариларда әзерләнә. Башка кирәк-яраклар да җыела. Мөхтәсибәт тарафыннан 25 елда озак яна торган шырпылар 4000-нән артык эшләнде. Коры душлар, шулай ук 4000 дисплейлар ясыйбыз. Без инде аны хөрмәт төшләрен тишеп ясыйбыз. Алары 500-гә якын эшләнде. Пастилләр тегәбез, 14 комплект пастиль тегеп әзерләп җибәрдек. Шулай ук дарулар, шәхси гигиена әйберләре әзерләйбез. Акчалата ярдәм күрсәттек. Хәрәкәттә бәрәкәт төркем эшчәнлегендә төрле авыллардан килүче абыстайлар һәм хатын-кызлар актив катнаша. Юлларның ераклыгына да карап тормыйча, алар һәр көнне мәчеткә киләләр һәм ярдәм әзерләүдә хезмәт куялар. Аллаһка шөкер, рәхмәт. Бөтен бар әйберне дә җитештерәләр, бар әйберне дә менә безнең егетләр сорыйлар. Маскировочный сеткалар да, маскировочный кием дә, шәмләр дә кирәк, менә аларга озак яудан торган шырпылар да кирәк, мендәрләр дә, киемнәр дә, һәрберсендә менә җитештерәләр, рәхмәт. Ашлар, сухой душлар, барысында менә җитештерәләр, рәхмәт. Бу көннәрдә мөселманнар янәдән ярдәм йөге җибәрергә әзерләнәләр. Алар арасында Җәмигъ мәчете һәм хәрәкәттә бәрәкәт төркемендә катнашучылар тарафыннан әзерләнгән ярдәм дә зур урын алып тора. Мөселманнар тарафыннан җибәрелгән ярдәм егетләребезгә кыен вакытларда ярдәм итсен. Дисбе һәм дугалар кушып әзерләнгән һәр күчтәнәч аларның исән-сау кайтуына хәер-фатиха булып барсын. Фәридә Гаентинова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе. Авылда эш юк. Яшьләрнең авылда калырга теләмәвен күпчелек шулай акларга тели. Тик эш юк дигән фикер белән килеш булмый. Кайсы гына өлкән алсак та белгечләр җитми. Район хастаханәсендә яшь белгечләргә ихтыяҗ бар. Шунысы сөенечле, соңгы арада хастаханәгә һәм поликлиникага яшь табиблар кайта башлады. Шул хакта тулырак Лидия Шәймиева репортажында. Тор белгечлекләргә районыбызда кытлык зур иде. Әлеге мәсьәлә Россия Федерациясе сәламәтлек саклау федераль проекты кысаларында уңай чишелеш ала. По проекту укомплектования медицинских организаций квалифицированными кадрами в этом текущем году к нам трудоустроилось 5 специалистов. Значит, это у нас 3 участковых терапевта, 2 врача-хирурга, 2 специалиста трудоустроились из других стран. Думаю, что на протяжении последующих лет нам удастся все более и более значительное количество привлечь специалистов. Мин Мөслим больницасына целевой алдым. Дәвалау факультетына укырга кирдем. Аны уңышлы тәмамлап бетереп, монда эшкә кайттым. Безнең нәселебездә табиблар юк, шуңа иң беренчеләрдән булып династия башларга уйладым. Медицина һөнәрен сайладым, чөнки минем мәктәптә химия һәм биология фәннәрен яхшы безгә бирделәр инде. Предметлар да совпали, и минем желание шуңа күрә медицина. Нигә Мөслим дигәндә, чөнки коллективны яхшы беләм, и беренче елларымны, укудан соң беренче адымнарымны белгән җирдә эшләп китәсем килде. Район поликлиникасына участок табибы Ойгөл Фәхретдинова, Эрбол Бапоев, Альбина Исламова, хирургия бүлегенә Абдуллазбек Углукбеков, хирург-онколог Руслан Галимов кайтты. Яшь табиблар районыбызда медицина ярдәме күрсәтүнең сыйфатын яхшыртуда, үз өлешләрен кертерләр дигән ышанычта кала райондашларыбыз. Я учился в городе Чебоксар, Чувашской республики, там окончил лечебное дело. И так как у меня там друзья учились с Муслимова, они предложили после окончания университета здесь поработать. Я вот по совету друзей приехал, сейчас работаю. Год поработаю здесь, и после года хочу обратно поступить в университет. С детства мечтал быть хирургом. И в молодости оперировал сам у себя дома. Куриц оперировал, лягушек.
и поступил в Ростовский государственный медицинский университет. Случайно все так получилось. Через интернет искал свободные вакансии и наткнулся, что есть здесь вакансии на ставке. В стационаре я хотел именно работать и развиваться в хирургии. И отправил документы, и так получилось. Biz инде аларга зур өметләр баглыйбыз. Безнең ышанычыбызны акласыннар иде. Район халкы, бигрәк тә авыл халкына игътибарлы булсыннар иде. Яшьтәйләр кайтуы безгә, конечно, бик уңайлы. Аларның инде белемнәре, конечно, карт врачлардан алай түгел, нәкъ дигән сүз. Но хочется менә әйтергә, опытны биреп итеп, моннан китмәсеннәр дигән идем. Сер түгел, яшь белгечләрнең килүе район сәламәтлек саклау өлкәсендә кадрлар потенциалын ныгытучы һәм заманча медицина технологияларын кертүгә ярдәм итүче мөһим вакыйга булып тора. Рәхмәтле пациентлар күбрәк булсын иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Төгелдә улында яшәүче Марсель Гыйльфановның китап сөючеләр офык артыннан офык шук кояш китаплары авторы буларак белә. Аларда райондашларыбызның соңгы елларда иҗат иткән шигырьләре тупланган. Узып баручы атнада Мөслим Үзәк китапханәсендә аның яңа китабын тәкъдим итү кичәсе узды. Шул хакта тулырак алдагы сюжетта. Яңа китап язу зур хезмәт. Аны бастырып чыгару канат ярган кошны оядан очыруга тиң. Аны халыкка тәкъдим итү үзенә күрә бер имтихан. Кичәне ялгыз тупыл сагышы исемле китап авторы Марсель Гыйльфанов та шулай кабул итте. Гади шофер булгачта мондай ук китаплар чыгармын дип башыма да килмәгән иде. Башта инде менә ике шигырьләр җыентыгы чыгардым. Хәзер инде элек-электән мине әтиләр, әнкәйләр сөйләп килгән авылда кешеләрдән ишеткән, авылда булган һәм читтәрәк булган һәм булырга мөмкин булган әйберләрне җыеп язасым килеп китте. Прототиплары күбесе авылдан алынганнар. Анда уңай персонажлар да бар, тискәр персонажлар да бар. 30-нче еллардан башлана. Мин әбиләр сөйләп калганы һәм шушы көнгә кадәр дип әйтик. Шушы көнгә кадәр булган вакыйгалар. Шарага әдипләр, әдәбият сөюче райондашларыбыз, мәктәп укучылары, китапханәчеләр килгән иде. Әсәр белән алданрак танышу мөмкинлегенә ия булган каләм ияләре китапка үз бәясен бирде. Менә бүгенге көнгә кадәр тормыш бара киң теге Волганың ике яры күрүле бит. Менә монда барысы да бар. Өйләнешүләр, аерылулар, үлем, туу, бөтенесенә әкренле тормыш агадага. Менә без ничек яшибез? Мин бу әсәрнең чыгуы белән котлыйм. Кемнәр укымаган, кемнәр кулына тотып карамаган, сез кабаттан укып карарсыз бу әйберне. Билгеле, анда теге сюжетта бер ике бит сайын, өч бит сайын үзгәрә торган түгел. Аның теле бар. Шушы тел безне йөртергә тиеш. Роман халкыбыз мирасы нәшриятында 300 дәнә тираж белән басылган. Бер гасырга сыган вакыйгалар 21 бүлектә бирелә. Һәрберсе тирән мәгънә салынган халыкчан шигъри эпиграф белән башлана. Марсель абый аларны да үзе иҗат иткән. Китапка тышлык рәсемен, иллюстрацияне райондашыбыз Эльмира Галиева ясаган. Мин дә Тойгылда авылның китапханәче буларак Марсель абыйның бу китабын яшьләргә дә, олыларга да, өлкән буынга да тәкъдим итәр идем. Чөнки анда яшьлек, мәхәббәт, тормыш юлы һәм инде безнең авылның тарихы чагылган дип тә әйтәсем килә. Бу инде безнең өчен бик мөһим. Шурада китапхана хезмәткәрләре әсәрдән үзекләр укыды. Рөстәм Гыйльфанов башкаруында Марсель абый иҗат иткән җырлар, шигырьләр яңгырады. Моннан 15 ел элек миңа әйтсәләр, әтиең моннан соң роман чыгара дип мин бәлки ишемәгәндә булыр идем, бик гаҗәпләнгән булыр идем, ләкин менә шул көн килеп җитте. Ике шигырь китабыннан соң аның менә үзенең балачагына, үзенең авылда яшәгән тормышына, гомумән безнең нәселгә дип әйтсәң дә була, нигезләнгән шушындый матур китабы чыкты. Мин үзем инде китапны укып чыктым һәм хәйран калдым. Менә хәзер бик безнең кешеләр үзләренең шаҗарәләрен ясыйлар, нәсел-нәсибәләрен ничектер искә төшереп, аларны барлыйлар әйме. Менә бу китап, менә шушы барлык барлауларны үзенә керткән, шундый матур бер истәлек дип әйтәсем килә мин. Әйтелгән онытыла, язылган мәңгегә кала. Иҗат уты белән янган талантлы якташыбызның каләм көче артып, китап укучыларны яңа әсәрләре белән сөендерер дип ышанабыз. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.
Тагын bir райондашыбыздың яңа китабы басылып чыкты. Район үзәк китапханәсендә Райхан Әлмөхәммәтовның Язлар килә исемле китабын тәкъдим итү кичәсе узды. Язлар килә авторның икенче китабы. Урман юлы исемле беренче шигырьләр җыентыгы 2016 елда басылып чыккан иде. Яңа китапка 50 шигырь кергән. Райхан Әлмөхәммәтовның бүгенге көндә 300дән артык шигыре бар. Ул үзе җырларда яза, баянда уйнап, үзе башкара да. Чарада Райхан агага район башлыгының рәхмәт хаты тапшырылды. Катнашучылар да аңа иҗат уңышлары теләде. Мин Римма Абзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.